Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün inşallah Teala şulay uq Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin turunda silashib ketirbiz. Aytganibizcha şulay bitinde bizning Mavlid aylары, Rabiul Awwal aylары hem şuşa tege jumgada biz sünnet turunda silashgan edik. Bu jumgada ise Allah birsa salavat turunda silashirbiz. Salavat Fathidinov tugul şulay bitinde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavat aytуу turunda silashirbiz. Salavat degan söz as-sala degan sözning, ya'ni salatun Arapça buла indi ko'plik soni. Аны bir sala narsasi ol deganda ul duo deb tarjima etiladi. Sala Arab tilinden duo deb tarjima etiladi. Biz uni namoz deymiz endi shulay bit, ammo Arab tilida ul namoz bo'lmaydi. Shulay bit. Ul buла as-sala. As-sala aytganibizcha ul buла duo. Salavat demak duolar endi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavat aytуу demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge duo qiluu bo'ladi. Muhterem kardeşler, albatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ning bizning için bu turmushdagi bu bizning dinimiz için deb aytganda ahamiyatin shulay bit biz aytib bitira olmaymiz bir nechikda. Garchi nechikdir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni qizg'ancha qarshi bir instrument bularak kabul ite kayber Müslümanlar. Yani ayı mına o kilgen bizge dinni anlatkan malades boldurgan. Lakin şuluk vaqtda muhtaram kardeşler ol instrument gana tugul. Ol tege radio gana tugul aytib turuvchi shulay. Ol şuluk vaqtda ruh, İslam dininin canı da, yüregi de. Çünkü eğer de şuşu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin örnegi bulmasa, anın yaratığı bizge bulmasa, anın duası bizge bulmasa, muhterem kardeşler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hizmeti bugünkü güne kadar kelip jitmegende bulur idi. Allah subhanahu ve teala özünün ilçisin, özünün rasulün bek yarata. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu yer yüzünde en yaxşı zat bulup sanala. Andan da yaxşırak zat yok. Yani Allah'ı Teala'nın şul derecede yakın ite ki şulay bit ulanın en yaratkan bendesi. Köpmegene kişiler kelip gitse de ulanın en yaratkan kişisi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin şuna göre ismi bula Habibullah. Allah'ın yaratkan bendesi bula. Allah'ın yaratkan kişisi dip tercüme edilir. Habibullah. Her bir peygamberinin de muhterem kardeşler şunda isimleri var. Şulay bir. Mesela İsa aleyhisselam Ruhullah. Allah'ına can indirgen, şulay bir ana karnında bulganda etisiz, şuna kural Ruhullah. Allah'ın canı dip tercüme edilir. Musa aleyhisselam Kelimullah. Allah'ı Teala bilen sileşuçi, çünkü Allah Teala onun bilen turudan turu sileşi. İbrahim aleyhisselam Halilur Rahman. Allah'ın dostu. Allah da ol Allah'ın şul derecesine erişecek ki Allah'ın dostu bola. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Habibullah. Allah'ı Teala'nın Habibi, yani yaratkan bendesi. Mine yaratkan bendesi digeç, demek muhterem kardeşler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni biz de yaratırga teyiş. Ol nindidir tege rahmetli buluğuna tugulu. Anak mine yaratu hissi. Bularga teyiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hem şuna göre de nersegine, nindigine dualar kılsak da birinci bulup bara bizning Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta söz başlasak da, mesela birer söz siley başlayız iken Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Yani Allah'ı Teala'ga maqtav bulsun, hamanın ilçesi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge bulsun salavat, yani dualarımızdı. Biz sözümüzü şulay başlap jiberemiz. Şuna göre muhterem kardeşler, elbette indi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge mine şuşunday bir nezakatli deb aytik şulay bit. Şunday bir nazik, şunday bir çetirikli münasebet bulurga teyiş. Eğer de alay bulmasa,
мөселман кешесенең иманы ул бер кием кебек кенә. Кия дә сала, кия дә сала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә шуңа күрә кыямәт көне алдыннан иртә белән ди кафир булган кешеләр булыр, кичкә мөселман булырлар ди. Иртә белән мөселман булырлар, кичкә кафир булырлар ди. Ягъни иман киемгә әйләнә. Иртә белән чыкканда киеп китәсең, кайткач салып ташлыйсың. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, җансыз ислам булганда шулай була. Син аның тәртипләрен үтисең, әмма хис юк. Шулай бит. Хис юк. Беренче чиратта Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ма минкум мин ахадин сәлләмә алейя иза мутту илля җаъани Җибрил." Әгәр дә мин үлгәннән соң сезнең берәрегез миңа сәлам әйтсә ди. Берәрегез миңа сәлам әйтсә ди. Җибрил алейһиссәлам минем яныма килеп әйтер ди: "Я Мөхәммәд, һәдә фулан ибн фулан юқри'ука сәлам." И Мөхәммәд, фәлән улы фәлән сиңа сәлам җибәрде ди. Һәм мин әйтермен ди: "Ва алейһиссәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһ." Һәм ул кешегә мин әйтермен: "Аңга да Аллаһның сәламе, рахмәте һәм бәрәкәте булсын" дип ди. Мөхтәрәм кардәшләр, менә без әгәр дә берәр якын кешебез еракта булса, без аңа сәлам юллыйбыз. Ягъни бер таныш булса, нәрсә дибез? Аңа сәлам әйт дибез. Сәлам әйтеп җибәрәбез ул кеше аркылы. Шулай итеп без үзебезнең ул кешене яратканны, сагынганны, күрергә теләгәнне белдерәбез. Ул нормаль күренеш түгел шулай бит. Әгәр дә мәсәлән син берәр кая барасың икән, ул җирдә синең яраткан кешең тора, ә син аның янына кирип чыкмыйсың. Ярар, керә алмадың ди. Сәлам да әйтмисең. Я булмаса, синең яраткан кешең яшәгән җиргә бара бер танышың. Сәлам да әйтеп җибәрмәсәң, шулай бит ул дөрес булмый. Ул синең яраткан кешең булмый, якын кешең булмый. Монда инде икенче кеше була ул синең өчен. Шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ул инде вафат булса да, без аңа сәлам әйтәбез. Сәлам җибәрәбез. Хәтта моннан барган хаҗилар аркылы да сәлам җибәрәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә сәламнарыбызны әйтеп. Шулай ук саллаллаһу алейһи ва сәлләм дигән сүзебез бу Аллаһы Тәгаләдән сорыйбыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә сәлам җиткезүне. Ягъни саллаллаһу алейһи дуга кылабыз Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә һәм ва сәлләм. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтәбез: "Раббыбыз, шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә сәламнарыбызны җиткер" дибез. Һәм Җибраил алейһиссәлам безнең сәламнарыбызны җиткерә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә. Ә ул безгә үз чиратында җавап бирә: "Ва алейһиссәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһ." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең һәрбер кылган дугасы кабул. Һәрбер кылган дугасы кабул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шуңа күрә ул безгә сәлам әйтсә, безгә нәрсә тели? Ул безгә тели сәлам, тынычлык. Ул безгә тели Аллаһның рахмәтен һәм Аллаһның бәрәкәтен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә дуга кылган була, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә телне җәлләмәскә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Иң саран кеше ди, минем исемемне ишетеп, миңа салават әйтмәгән кеше ди." Иң саран кеше ди. Иң саран кеше. Хәтта галимнәр элекеге вакытта хадис язсалар яки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм турында берәр нәрсә язсалар, язганнар Мөхәммәд һәм тулысынча саллаллаһу алейһи ва сәлләм дип. Са хәрефе генә куймаганнар. Хәзерге кебек шулай. Ә тулысынча яза торган булганнар, кул җәлләмичә, каләмнәрен җәлләмичә, кул белән язганнар бит әле алар. Ничә тапкыр кабатланса, шуның кадәр яза торган булганнар. Бу мөхтәрәм кардәшләр, юмартлык билгесе. Кешенең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шулай бит салават һәм әйтүе һәм дуга кылуы. Сәгыйд ибн Мусайб радиллаһу анһу әйтә, Умар радиллаһу анһу әйтте ди: "Дуга ди, кеше дуга кылса, җир белән күк арасында эленеп торыр ди. Дуга кылса әгәр дә. Ул Аллаһ Тәгаләгә бармас. Салават әйтмичә ди. Салават әйткәннән соң гына дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләгә бара ди."
Ойлап карагыз әле. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Удгуни астаҗиб лакум", миңа дуга кылыгыз, мин сезгә җавап бирермен ди. Шул ук вакытта Умар радиллаһу анһу әйтә, шулай бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән килгән хадистә дуга кабул булмый ди. Әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйтмәсәң. Шуңа күрә дуга кылган вакытта без ничек башлыйбыз сүзебезне? Әлеге дә баягы "Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин ва салату ва саламу ала расулина Мухаммадин ва ала алихи ва асхабихи аҗмаин". Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, ике салават арасында кылынган дуга кабул була ди. Шуңа күрә без дуганың башын салават белән башларга тырышабыз һәм ахырын да салават белән бетерергә тырышабыз. Ва саламун алал мурсалин ва алхамдулиллаһи раббил галәмин дип без Коръән аятләрендә бетерәбез. Дугабызны бетергәндә шулай бит: "Ва алхамдулиллаһи раббил галәмин ва салату ва саламу ала расулина Мухаммадин" дип, ва ала алихи ва асхабихи аҗмаин дип бетерәбез, мөхтәрәм кардәшләр. Менә бу дуга кылуның шушы оешкан тәртибе ул һавадан алынмаган. Ул хадисләргә нигезләнгән. Шуңа күрә дә белеп, дөрес итеп дуга кылган вакытта Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең инде һәр дугаларыбызны кабул итә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән килгән бер хадистә әйтелә, Анас ибн Малик китерә бу хадисне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди, вагаз сөйләгән вакытта минбәргә менеп бара ди. Һәм минбәрнең баскычына бер баскан саен амин ди, тагын бер басты ди, амин ди, тагын бер басты да амин ди. Без сорадык: "И Расулаллаһ, нишләп син 3 тапкыр амин дип әйттең?" ди. Ул бит инде сәйр, менә безнең өчен сәйр. Кеше менә дә баскычка кычкырып амин ди, баса да амин ди. Шулай нәрсәгә амин дип әйтә ул? Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Шу вакытта минем яныма Җибраил алейһиссәлам килде" ди. Һәм әйтте ди, беренче сүзен: "И Мөхәммәд, кемдә кем Рамазан аен тотса да, ягъни Рамазан аенда исән булса, шушы айда аның гынахлары кичерелмәсә, ул үлгәч тәмугка керә" ди. Шушы айда аның гынахлары кичерелмәсә, ул үлгәч тәмугка керә ди. Аллаһ Тәгалә сакласын ди. Бу нәрсә дигән сүз? Ягъни Рамазан ае җитеп, бу айда ураза тотмаган кеше. Рамазан ае җитеп тә аның гынахлары кичерелмәгән дигән сүз, димәк Рамазан ае җитеп тә бу айда ул ураза тотмаган. Ул битараф бу айга. Рамазанмы ул, Рамазан түгелме, шулай бит, аның өчен гади бер ай. Бер нәрсә дә аңлатмый торган. Шуңа күрә дә бу айда ураза тотмады икән, ул ди тәмугка керер үлгәчтен ди. Икенче тапкыр амин дип әйттем ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди, Җибраил алейһиссәлам әйтте ди, әгәр берәр кеше ди исән чагында аның кулында әти-әнисе исән булса ди, ягъни үзе олыгайгачтан хәлле булган вакытта әти-әнисе аның кулында картайса ди, яки әти-әнинең берсе картайса ди, һәм шушы әти-әнигә ул яхшы мөнәсәбәт күрсәтмәсә, бу кеше тәмугка керер ди. Алла сакласын ди. Һәм мин амин дип әйттем ди. Ягъни кешенең әти-әнисе аның кулында картайып, ул аларга яхшы мөнәсәбәт күрсәтмәсә, бу әти-әнине ихтирам итмәсә, без беләбез шулай бит, әти-әнигә уф дип әйтергә ярамаган. Ихтирамсызлык була, ул теге ташлап китү генә түгел, ашатмау, ичертмәү генә түгел, ихтирамсызлыкта. Уф дип әйтүдә. Ашаткан вакытта йөзеңне җыерып ашату. Ямсыз итеп ашату. Ул да була әти-әнине ихтирам итмәү. Чөнки татар халкында шундый макал бар бит. Каш җыерып дару биргәнче, елмаеп агу бир диләр. Ягъни аның мөнәсәбәте дә бик мөһим. Берсендә әтидән машина сорадым да, мотоцикл сорадым, шунда машина сорадым, әти миңа бирде инде. Мин әтигә әйттем шулай дип әйтәм. Әти каш җыерып дару биргәнче елмаеп агу бирмәй икән. Матур гына елмаеп әйтсәң, миңа ул машинаны яки мотоциклны алырга уңайлырак булыр иде дим. Әтигә шулай дип, әти көләннән соң шулай дигән. Мәрхүм. Уны җәннәттә булсын. Инде вакытларым кардәшләр, шулай итеп әти-әниең синең кулыңда картая икән, һәм син аларга яхшы мөнәсәбәт күрсәтмәсәң, аларны ничек тә булса рәнҗеттең икән, улы кешене рәнҗетергә бит аны күп кирәкми. Ялгыш кына әйтеп куйдың. Шулай бит инде.
Ул түзә ул. Берсендә бер абый белән сөйләштек, ул 80-гә җиткән карт кеше инде, сугыш ветераны. Коляскада утыра. Әйтәм, бабай, хәлләре ничек соң дим. Бабайга карыйлар инде, теге, карт инде ул дигән шикелле, бер маразматик шикелле инде. Бабай миңа әйтә, хәлләр әйбәт, Аллага шөкер ди. Менә балалар җире җанда ди. Теләсәң нәрсә әйтәләр инде ди. Түзәм инде ди, кая барасың ди. Алар кулында бит мин ди. Ягъни бабай үз акылында. Шулай бит. Тегеләр инде аңай дип ярар ди, теге. Әнә утыртсаң утыра ул шунда дип, ашатсаң ашый ул дип, шулай карыйлар. Ләкин бабай бөтенесен сизеп тора, бөтен мөнәсәбәтне. Ләкин нәрсә ди? Түзәм инде ди, ул мин бит алар кулында ди. Шулай бит. Әйтә алмый ул аны, күңелендә бар булса да. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, ата-ана синең кулыңда картайса һәм син аңа ихтирам күрсәтмәсәң, тәмухта була ул кеше ди. Һәм өченчесе ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Җәбраил алейһиссәлам әйтте ди, минем исемем телгә алынганда миңа салават әйтмәсә, үлгәч ул кеше тәмухта булыр, Алла сакласын ди. Амин. Минем исемем телгә алынганда миңа салават әйтмәсә, ул кеше тәмухта булыр ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шундый зур гынахлар янында килә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямгә салават әйтмәү. Шундый зур гынахлар янында килә. Ураза тотмау. Әти-әниеңгә ихтирамсыз булу. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, инде әлбәттә менә бу салаватның нәрсә икәнен аңлап китергә буладыр да шушы хәдистән. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кем миңа көненә 100 салават әйтсә ди, мен салля галейя фил йом 100 марра, көненә 100 тапкыр салават әйтсә ди, миңа ди кеше ди, шул кешенең 100 хаҗәте хәл ителер ди. 100 хаҗәте хәл ителер. 100 борчуы хәл ителер. Әгәр дә миңа 100 тапкыр салават әйтсә көненә ди. Шуның 70-е ахирәттә, 30-ы бу дөньяда ди. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә шулай бүлгән. Чөнки дөнья мәшәкате ул ахирәт мәшәкате белән чагыштырганда ул күп кенә. Шуңа күрә 70 мәшәкатең, 70 борчуың синең хәл ителәчәк ахирәттә. 100 тапкыр салават әйтсәң көненә, 30-ы хәл ителәчәк шушы дөньяда. Шушы дөньяда. 100 тапкыр салават ул күп вакыт алмый, мөхтәрәм кардәшләр. Күп вакыт алмый. Әгәр хәтта аны йоклар алдыннан гына әйтсәң дә, күп вакыт ул менә бөтен зикрләр 100 тапкыр тәхлил, 33 тапкыр субханалла, 33 тапкыр әлхәмдүлилләһ, 34 тапкыр Аллаһу әкбәр, ла хауля ва ла куввата илля биллаһ, 100 тапкыр салават, 100 тапкыр, ул 10 минутта булмый инде ул дөресен генә әйткәндә. Әгәр дә аны әйтеп чыксаң, 10 минутта вакыт алмый ул. Әмма шушы җиңел сүзләрнең авырлыгы дөнья һәм ахирәттә гаять зур. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, шушы дөньяда борчу басса, кайгы басса, күңелеңдә авыр булса, салават әйтү белән Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Ул хәләт һәрберебезгә килә ул. Кай вакытта шуннан да проблема була, кай вакытта күңелебезгә авырлык тула. Нәрсә әйтим икән, кая барыйм икән, нишлим икән дисең. Салават әйт. Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирә. Инде иншаллаһ рус телендә әйтербез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о салавате. Салават в переводе с арабского языка переводится как дуга, как молитва. Молитва за посланника Аллаха Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям. Дорогие друзья, не надо говорить, кто такой Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, посланник Аллаха. Это какие бы эпитеты к нему не применял ты, все мало. Самый главный эпитет его – это посланник Аллаха, Расулюллах. Потому что больше уровня, больше величия быть не может. Как посланник Аллаха. Это очень большой высокий уровень. Это значит, что Аллах Субханаху ва Тааля избрал конкретно его для конкретной миссии. Среди миллионов людей Аллах Тааля мог избрать любого человека, но Он избрал именно его. И возвеличил именно его. И Аллах Тааля любит своего посланника.
возвеличивает своего посланника. И, соответственно, мы тоже должны любить нашего посланника, саллаллаху алейхи вассалям. Когда Абдулла Тукай писал свой стих про родную деревню, то башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар якын безнең авылга ул. Так начинается. Там есть такие строки. В этой деревне, говорит, я, говорит, впервые узнал о пророке Мухаммаде, саллаллаху алейхи вассалям, как он страдал и как он тяжело жил. Вот в этом стихотворении есть такие строки. Понимаете? Сейчас, когда поют про родную деревню, что поют? Жилек, Кияш, да, там, поле, там еще что-то там, да, то есть поют такие вещи. Там у меня любимый, там, или любимая там, с кем мы расстались, там рыбалка, там отдых. Иногда, наоборот, жалуются. Я там страдал, оставил там любимого и так далее, работал. Но Абдулла Тукай пишет, что эта деревня ему запомнилась тем, что он там узнал впервые про пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Вот так относились, дорогие друзья, раньше татары к пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Вот так относились. Сейчас эта личность, она больше историческая, даже для большинства татар. Вчера говорили с одной женщиной, разговаривали, она говорит, ну, Мухаммад, Иисус и так далее, это, говорит, такие, обычно такие же люди, говорит, как и мы там и так далее. То есть для нее, ну, она, конечно, по незнанию это говорит, это просто историческая личность, который был одарен какой-то гениальной мыслью и так далее, и вот он решил написать ислам, так скажем, да, по-другому. Это сейчас, вот, к сожалению, татары опустились до такого уровня. Татары никогда так не относились к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Никогда. Были определенные салаваты, были определенные стихи, определенные песни, посвященные Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. Это естественно, потому что когда ты кого-то любишь, ты посвящаешь ему что-то в творчестве. Как сейчас делают, да? Любимому кому-то посвящают. И вот мы, дорогие друзья, если любим посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, мы говорим ему салават. Мы говорим ему салават. Имя любимого или любимой мы ведь каждый день повторяем. Каждый день повторяем. Я слушал разговор одного парня со своей женой. Через каждое слово. Матурум, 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 матурум. Но любит, куда деваться? Или боится, это Аллаху а'лям. Куда деваться, это правильно? Сколько раз он повторяет? Матурум, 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 матурум. Да? И сколько раз ты повторяешь Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Аллахумма салли аля саидина Мухаммадин. Сколько раз ты это повторяешь в день? Разница будет существенная. Не в пользу, саллаллаху алейхи вассалям. Так ведь? Вот поэтому, когда кого-то любишь, соответственно, ты о нем часто говоришь. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Ман салля алейя мин уммати мухрисан мин кальбихи салатан вахида, саллаллаху аля гашри салаватин, ва рафа алаху гашра дараджатин, ва махаганху гашра сайиат». Кто искренне от чистого сердца, говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям, один раз скажет мне салават, всего лишь один раз. Всего лишь один раз. Это вообще тут секунды, да? Того, говорит Аллах Тааля, возвеличит на 10 ступеней, поднимет на 10 ступеней. Тому Аллах Тааля простит 10 его грехов. Просто за то, что он один раз сказал салават. Сразу же его уровень поднимается на 10 ступеней. И сразу же у него прощаются 10 грехов. За один салават. Однажды Суфьян ас-Саури делал хадж. Суфьян ас-Саури — это великий табигин, то есть великий ученый для многих мусульман, ученых в современности. Практически для всех, так скажем, даже, да, как Хасан аль-Басри.
И вот он делал хадж. И он увидел, как один человек постоянно говорит салават. Таваф делает и говорит салават. Аллахумма салли аля расулина Мухаммад. Все, салават делает постоянно. И Суфьян ас-Саури говорит ему: можно, говорит, тебе вопрос задать? Да, да, можно. Почему ты говоришь только салават во время тавафа? Почему ты оставил тасбих, слово субханаллах? Почему ты оставил тахмид, слово альхамдулилля? Почему ты оставил слово Аллаху Акбар, ля иляха илляллах? Почему ты говоришь только салават? Этот человек говорит: ты кто? Зачем спрашиваешь? Зачем спрашиваешь, ты кто? Говорит: я Суфьян ас-Саури. Он сразу говорит: о, ты великий человек. Тебе, говорит, я расскажу. Когда я, говорит, ехал сюда в хадж по дороге, говорит, у меня заболел отец. И мы остановились на одном месте, в одном, как бы, там, типа селение было, там они остановились, и мой отец, говорит, там умер. И когда он умер, его лицо почернело. Вот иногда бывает так, что когда люди умирают, лицо чернеет. Кто видел много покойников, он уже имеет себе представление. Покойники по-разному выглядят тоже. Лицо, говорит, его почернело. Я, говорит, очень удивился. Сидел рядом с отцом, говорит, он уже умер, и заснул. И когда, говорит, заснул, я увидел человека в белой одежде. Такого человека, говорит, я еще нигде никогда не видел. Он подошел, провел рукой по лицу, говорит, моего отца, и лицо, говорит, его стало белым. И ушел. И тогда я подбежал за этим человеком, догнал его, говорит: ты что сделал? Ты кто такой? А этот человек говорит: разве, говорит, ты меня не узнаешь? Я, говорит, Мухаммад ибн Абдуллах, Мухаммад сын Абдуллы, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И в этот момент я, говорит, проснулся. Проснувшись, я увидел, и, говорит, я сказал: что ты, говорит, сделал с моим отцом? Мухаммад, саллаллаху алейхи сказал: твой отец, говорит, был таким человеком, что особых у него деяний нет. Хороших, больших. Больших деяний нет, поэтому, говорит, у него лицо почернело. Но он очень много говорил салават. Он очень много говорил салават. А кто, говорит, много говорит салават, я за него заступаюсь, и тому прощаются грехи. И я после этого, говорит, проснулся и увидел, что лицо моего отца стало белым. Чернота ушла. Таким образом, Суфьян ас-Саури понял, насколько важен салават. Конечно, он знал об этом. Но чтобы понять, нам нужны вот такие истории. Мы все понимаем, салават надо говорить? Да, надо говорить. Конечно, надо говорить. Но кто это вводит в себе привычку? Кто это делает? Это делают только понимающие люди. А про понимающих мы вот так вот уже узнаем. Также, дорогие друзья, Расул Аллах алейхи вассалям говорит, 4 вещи, говорит, беда. 4 вещи, говорит, это беда, мучение. Какие 4 вещи? Первое, говорит, писать стоя. Справлять малую нужду стоя. Это, говорит, беда. То есть нормальный человек это никогда не сделает. Да. Может быть, я сидя. Стараюсь, по крайней мере. То есть, когда ты стоя справляешь нужду, это ненормально. То есть это беда. К сожалению, это очень распространено. Тем более смеются, если ты сидя это делаешь, да? Как женщина, туда-сюда там и так далее. Начинают смеяться с детства у нас. Но это надо делать сидя. Мусульманин должен делать это сидя. Второе. Вытирать свой лоб до того, как намаз закончится. Вторая беда. Когда человек делает сажда, раньше делали сажда, вот ковров не было, была просто земля. На землю делали сажда. Ну и сейчас иногда в мечети, когда делаешь сажда, к колбу прилипают пыль, там, что-то там, да? То есть какая-то грязь и так далее. Тем более, когда ты делаешь сажда на землю, может мокро стать и так далее. Если ты протер свой лоб до конца намаза, намаз это не портит.
Но это, говорит, неправильно, это беда. Нормальный человек так не сделает. Он после того, как намаз завершится, потом будет протирать свой лоб. Третье, когда человек услышал азан и не повторяет за муаззином, за тем, кто азан говорит, не повторяет. Это тоже, говорит, ненормально. Это тоже ненормально. И четвертое, говорит, когда поминают мое имя, и он не говорит салават. Человек не говорит салават. Это тоже ненормально. Вот эти вещи, говорит, они принесут беду. Эти вещи неприятности принесут в жизни. Я замечу, что все эти 4 вещи очень распространены среди мусульман сейчас. Все эти 4 вещи распространены среди мусульман. Когда одно из них есть, это уже проблема. А когда все 4, про это уже говорить даже не стоит. Вот поэтому надо обращать на такие вещи. Вроде бы мелочь, но они несут за собой неприятности. Мы знаем аят, где сказано, Аллах Субханаху ва Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллюна аля наби, я аюхаллазина аману саллю алейхи ва саллиму таслима». Аллах Тааля говорит, Аллах и его ангелы восхваляют пророка Мухаммада, делают ему салават. У тех, которые уверовали, вы тоже делайте салават посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и приветствуйте его. Вассалиму таслима. Что это значит? Это значит, Аллах, обладая таким величием, и ангелы, обладая такой святостью, они делают салават посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. А человек, который ничем из этого не обладает, если он не будет делать салават, он ставит себя выше Аллаха и ангелов. Они делают, а ты еще выше, ты можешь не делать. Можешь себе позволить не делать салават. Как это? Это даже представить невозможно. Как ты можешь себе разрешить то, что даже Аллах не делает? Аллах не оставляет салават. Инна Аллаха ва малаикатаху. Поистине, Аллах говорит, Аллах и его ангелы делают салават. И также Аллах Тааля говорит, у тех, которые уверовали, истинно уверовали, делайте салават. Соответственно, кто истинно не уверовал, он не понимает смысла всего этого. Ну и, соответственно, как мы можем делать салават? Текста салавата очень много, дорогие друзья. Очень много. Каких только салаватов нет. Есть салават истихфара, есть салават кабира, есть каких только салаватов нет. Очень много. Иногда эти салаваты пришли в хадисах, иногда какие-то люди, например, тоже писали салават. Иногда какие-то манаджаты даже есть как салават, стихи есть как салават. Очень много таких. И когда посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, спросили, как мы должны делать салават, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, говорит, Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, ва барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама саллайта ва баракта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима, иннака хамидун маджид. Это немножко чуть-чуть по-другому, укороченно, как мы делаем во время намаза салават. Как мы во время намаза говорим салават, вот так, говорит, говорите салават. Это самый простой, так скажем даже, да, самый короткий и самый интересный. Мы все его знаем. Мы все знаем этот салават, потому что мы каждый день читаем его во время намаза. Даже дополнительно ничего учить не надо. Поэтому, дорогие друзья, постараемся взять себе в привычку хотя бы 100 раз в день говорить салават посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Я тут на татарском языке уже говорил этот хадис. Если 100 раз в день говорить салават, то Аллах Тааля избавит нас от 100 неприятностей. Решит 100 наших вопросов. 70 из них в ахирате, 30 из них будут в этом мире. И даже есть притчатно, как одному человеку грозила смерть. И благодаря салавату он спасся. Благодаря салавату он спасся. Он должен был денег. Должен был большие деньги. И, соответственно, деньги он не отдал.
Его обвинили в мошенничестве, его хотели посадить даже. Он мог откупиться, но денег у него не было, соответственно. Его взяли уже все, должны были наказать. И он говорит: отпустите, говорит, меня на 1 день домой. Он говорит: а что ты, вот, кто за тебя поручится-то? Кто за тебя может поручиться? Что он сказал? За меня поручится, говорит, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи. То есть, если я, говорит, подведу, если я не приду, я подведу посланника Аллаха, саллаллаху алейхи, и перед ним потом буду держать ответ. Это очень строго. То есть, это очень сурово. Судный день. Иногда люди, например, берут себя в свидетели Аллаха. Говорят: кто-то свидетель? Он говорит: Аллах мой свидетель. Когда у людей, например, что-то надо доказать, они говорят: Аллах мой свидетель. Потому что никого нет другого. И если этот человек обманет, Аллах Тааля в том мире и спросит его: я был твоим свидетелем, ты меня сделал свидетелем, но ты этого не делал. Теперь отвечай за то, что мне приписал ложь. Это очень строго наказание за это. И он говорит: за меня, говорит, поручится посланник Аллаха, саллаллаху алейхи. Этот человек ушел домой, пришел домой. Он говорит: вот на день меня отпустили, завтра я должен быть там. Что делать, как спастись, нужны большие деньги. И жена говорит: твоим поручителем стал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи. Давай, говорит, ему салават говорить. Они всю ночь говорили салават там 1000 раз. 1000 раз. И он уснул. Во сне он видит посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк, саллаллаху алейхи, ему говорит: иди, говорит, к тому человеку, говорит про одного человека, богатого человека, богобоязненного, иди, говорит, к нему и возьми у него деньги. Столько-то, сколько-то, сколько тебе надо, говорит, возьми у него деньги. И он спросит: зачем тебе? Скажи: посланник Аллаха велел. Тот скажет: ты врешь. Как это он велел тебе? Скажи, говорит, ему, что он делает такие-то вещи. То есть, которые известны только ему. Он говорит: ладно, хорошо. Проснулся, пошел к этому человеку, просит денег. Тот говорит: ну ты кто? А ты обманщик, шарлатан какой-то, да, пришел деньги просить? Он говорит: посланник Аллаха велел тебе отдать мне деньги. Он говорит: чем докажешь? Что это такое? Вот он сказал, что ты делаешь что-то, то-то, то-то. Он говорит: о, это, говорит, только я знаю. Говорит. Никто не знал об этом. Говорит. И все, дал ему денег. Тот пошел, отдал деньги и спасся. Отдал деньги и спасся. Это история, которая была в реальности, в жизни. Понимаете? Вот таким вот образом, дорогие друзья, иногда спасение идет именно таким путем, духовным путем. Мы всегда ищем спасение материальными вещами. Блат, знакомые в этом мире, туда-сюда, через видимые вещи. А вот эта вот связь с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи, это невидимая связь. И она реальная связь, помогающая связь. Поэтому нельзя ее терять. И нельзя забывать говорить салават посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.